Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Башкалабызда көндезге сәгать 10. Татарстан радиосы үзенең тапшыруларын башлый. Игътибарыгызга Театр микрофон алдында дигән циклдан чираттагы тапшыру тәкъдим итәбез. Бүген сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында испан драматургы Лопе де Вега әсәре буенча куелган Мәхәббәт маҗаралары дигән спектаклен тыңларсыз. Спектакль магнитофон тасмасына 1987 елны язып алынган. Спектакльнең беренче өлеше яңгырый. Мәхәббәт, син, залим. Синең фәнне төшенерлек түгел, баш ваткыч. Буталчык ул Фива сфинксы табышмакларыннан куркыныч. Юкка гына шагыйрьләр синең аңлатырга тырыша асылыңны. Азрак ирешәбез гамәлдә, күбрәк белгән саен без аны. Ләззәт бирәсең син мул итеп сине аңламаган кешегә. Синең өчен бар да бер тигез. Акыл иясе дә, вәхши дә, шундый эшләр майтарасың син гашыйкларны сынау юлында. Сөю эше тәмам чуала, киләп чуалган күк кулыңда. Сөю кыйссасында еш кына әллә башка эшең юкмы соң? Син бәхетле башлангыч белән фаҗигалы ахырын бутыйсың. Сеньора Лисарда йортында бер бүлмә. Сеңелкәем. Матәм киемен ниһаять салгансыз. Әтиләрен җирләгәнгә ел тулды бит. Шуңа күрә без әйтәбез болай диеп. Кайгы шатлык берен берсе куа, бере бетсә, икенчесе килеп туа. Шатлыклар китте миннән килмәскә дип. Йөрәгемдә сөйгән ирем хәсрәте тик. Эй, иң начары файдасызга җылау. Әйтик. Ник файдасызга? Ул ирем бит. Бу сүзләрең күңелемне яралады. Соң? Ул бит мине сөя иде. Минем өчен куеп барлык изге көчен, кайгы-хәсрәт, бәлаләрдән аралады. Син кошларга кара әнә. Кайбер очракта бу өлкәдә алар безгә үрнәк юкса. Күгәрчен әгәр дусты юкка чыкса, башка белән парлашмый ул һич вакытта. Хәсрәтеннән бөтенләйгә җырын ташлый, ә йөрәген бушата ул ыңгырашып. Яшел яфрак торса әгәр шыбырдашып ботакларга хәтта оя кормый башлый. Ә сыеныр урын каян табасың ул? Чәнечкеле корыган куак эчләренә кереп поса. Күп ханымнар үзләренә кош мисалын өлге итә бик тиз генә. Затлы кунак бүлмәсендә шашына алар, утырган күк корган куак эчләрендә. Үтми сәгать, нәкъ шушындый күгәрченнәр яңа оя эзләр өчен ашыгалар. Бу сүзләрне миңа ник сөйлисең? Минем нинди икәнемне син беләсең. Башка юлдаш табу уема да кергәне юк, хәтта теләмим дә. Син асылда телә генә. Юлдаш табуда эш тормас. Ирең сиңа калдырды мал, яшьлегең, чибәрлегең бар, байлыгыңа кызыгырлык кияүләрнең теләсә кайсы. Мин белгәне генә алтау. Ике бала. Булсын унау. Аңламыйсың мине тамчы да. Тик яшермә, зинһар, файдасыз. Эчтән генә син бит ризасың. Абзыкай, ник яшерим? Ачык барсы да. Мин иремнән 100 мең, мал-мөлкәт, ике бала белән тол калдым. Һәр бердән-бер минем теләгем башлы күзле итү шуларны. Ә шуннан соң китеп авылга, авыл тынлыгына чумарга, хәсрәтемне бушатып, эчемә соң көнгәчә шунда чыдарга. Сүзең дөрес, сеңелем. Ә соң сүз төбең? Кызың җиткән. Ни өчен кияүгә никах укытып шунда берәүгә бирү ягын һаман сузасың? Аңа гашыйкларның саны юк. Ә Дон Хуан чып-чын ир ул да. Кыз бик көйсез. Бар сәбәп шунда. Шик-чама юк аның хыялына. Әйләндергән башын идеал дип. Ә идеалы йолдыздан биек. Бу дөньяда каян табылсын фәрештәдәй камил шәп егет? Һәм һич керми аңа бер үгет. Белиса да шулай сайлыймы? Аннан көйсез, аннан сантыйны таба алмасын хәтта син эзләп. Кияүләрнең килә төрлесе, бай, чибәр, акыллы, көчлесе. Әлегәчә сайлап ник берсен ошаттым дип шунда ул әйтсен. Затлы нәсел әйбәт итальян. О, итальян! Португалиялы бер индиан. Соң, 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 Бер соң. бай карт һәм солдат, купшы галим, адвокат. Адвокат! Бистә-бистә саны аларның. Тик уңышка һич кем ирешми. Бусагадан атлап керешли, кимчелеген таба шуларның. Ул әйбәт кыз. Әмма үзеннән һавалану чирен ташласын. Гафу итсен, әлбәттә, абзасын, масаюдан күккә ашмасын. Менә, менә, менә. Үзенә аңла. Көннәр бит үтә. Колак салып әйткән сүзенә акыл алыр бәлки үзенә. Менә бүген тагын кунаклар киләсе. Затлы кием кигән, сөйкемле. Сүз кушарсың бәлки. Әйе, кызган чагым, хәтта ант итәм, кызны никах белән беркетәм. Менә бүген тагын дүртәү киләсе. Ошатырмы, юкмы, ни булыр? Ничек дүртәү? Әллә бер юлы? Акча исе тарта һәммәсен. Монастырьга кызны бикләрсең. Бу ни? Әнә үзе яшеренеп торып. О, сеньора! Сеньора! Тукта! Тәрәзә капкачлары булмаса, үзегез күреп әйтер идегез. Акбүз атта килгән җайдакка тиң табылмас безнең бу якта. Шәп кавалер, сезгә тиң кияү, менә дигән затлы нәселдән. Ачу кайный эчтә. Ә сәбәп? Тәрәзә капкачына үпкәләп. Ник? Мин аны ачмакчы идем, ә ул шулчак кулдан ычкынды. Күзгә сугып утлар очырды. Үзенең дә кирәген бирдем. Ничек? Хәҗәр белән. О, сеньора, тәрәзә капкачына каршы сез капма-каршы һөҗүм ясыйсыз. Тиштем аны шундый уч белән. Хәзер инде кирәк чагында шул тишектән карыйм урамга. Тәрәзә капкачы да бик усал. Уч алырга гына ашкына. Кавалер килгән дип карасам, май сатучы тора каршыда. Карадыгыз сез шул үрдәккә? Ялгыш төште күзем явызга. Һәм шул җитте йорык авызга. Май чәчрәтте минем күлмәккә. А, тәрәзә бикле, ул бит урамда. Ничек мөмкин алай булырга? Шикләнергә җөрьәт итәсең? Ай, юк. Ышанырсың хәзер аңа да. Кил бирегә. Якынрак кил. Күрәсеңме, нинди майлы тап? Бу күлмәкне киярлек түгел, син хәзер үк аны илтеп сат. Сеньора, күлмәк чиста, иманым камил. Ах, шыржулар! Сиңа, җүнсезгә, ничә тапкыр әйттем, карышма! Карышсалар, җиргә сабышам! Нишләдем? Син кабергә мине кертәсең. Ияләгем килде. Ах, үләм! Бизгәк тота мине, җан бирәм! Йөрәгемне тыңла, ишетәмсең? Сеньора, сеньора, әниегез белән абзагыз. Сеңелкәем. Абзыкаем. Матәм киемен салгач, син хәтта элеккедән чибәр икеләтә. Сезгә ышанма, мин бик шат. Бу киемнән син кәләш кебек, кызыгырлык сиңа һәр җегет. Мендәр китер, Флора. Менә сезгә мендәр, сеньора. Яшел төстән күңелем болгана. Калсын, анысы калсын. Я ярый. Туй хәлләре кая тәгәри? Тәгәрәми, абзый, әллә ни. Мин теләгән кияү тумаган. Туганнары бар да уңмаган. Сайланасың икән, янәсе. Кияүләрдән ник чирканасың? Нинди гөнаһларын табасың? Яраксызлар алар һәммәсе. Нигә? Миңа тәкъдим ясады. Менә дигән пляж адвокат. Пляжлыктан сиңа ни зыян? Абзыкаем, әгәр мин булсам изге суфый, качсам гөнаһтан. Тән сораган дәртне басарга баш сөяге тотар идем мин ятагымда үземнең янда. Әгәр бар да булса нәкъ шулай, пляж башлы ирдә бик кулай. Кияү бик бай, ник яратмаска? Мин форсатны ычкындырмаска, ләктермәкче идем чәченнән. Ләктерер нәрсә тапмадым. Чәч шәрифе күптән чәчелгән. Җитәр, җитәр. Ярый. Ә нигә син риза булмадың командорга? Ул сыңар күзле. Шул, шул җитмиме? Аннан ни зыян? Күз куйдырды ул пыялага. Әнә шунда инде бар бәла. Нигә? Соң ире, әгәр дә сине өзелеп яратам дисә, ике күзем син дип өстәсә, әйбәт бәя чынлыкта исә пыяла күз ике реал дип. Димәк, аның миңа бәясе ике ике була бары дүрт. Аннан тагын ничек ул миңа күзләремнең нуры син дияр, күз алмам дип өстәсә, Җитәр. Португалия ник начар? Җыннан төргән. Шаян. Шаяртмыйм. Ничек инде үземне бәйлим җыннан төргән белән? Аңламыйм. Сакал басканын чыраен, дуңгыз кылы кебек төкләре. Тырнап бетерер үпкән чагында иреннәрне, минем битләрне. Я ярый. Ла-Манчтан килгән дин әһеле. Ой, менә кияү. Андый юк әле. Юк, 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 Үзе бик бай. Бик зур аяклы. Анысы мөһиммени ул чаклы? Кирәгеннән артык зуррак шул. Куркып калдым. Әгәр кинәттән ачу чыгып, тибеп җибәрсә. Ой, котылу юк андый аяктан кабер төрбәсенә качып та. Карап тордым, озын тырнаклы, өстәвенә алар кап-кара. Ой, кирәк түгел әлбәттә миңа. Кара тырнаклы ул карчыга. Ярый, ярый, әнә француз. Тырнагы шәп, әйтә алмассың сүз. Теләгем юк. Мадам килергә, мсия дип дәшергә иргә. Менә, менә. Я, әй, нәрсәсе начар Дон Луисның? Яшь тә, чибәр дә, күкрәгендә ялтырый кәлтәсе изге Сантьяго тәресе. Әй, әй. Ой, куркытасың әле син мине. Ишеткәнем бар бит, хатыннар кочакларга тиеш ирләрен. Ә мин аны ничек кочаклыйм? Кәлтә каплап торган күкрәген, а? Нинди кәлтә? Сеңелкәем, Абзыкай, ул бит сеңелкәем, орден тәресе. сеңелкәем. Тукта, абзыкаем, абзыкаем, тукта. Уф, нинди кәлтә? Орден. Сеңелкәем, сеңелкәем, кәлтә чын түгел. Ул бары тик орден тәресе. Орден тәресе. Охшаганга күрә кәлтәгә атаганнар шулай исемен. Һәр вакыттагыча рөхсәтсез керәбез. Закон каршында һәр вакыттагыча юл ачык. Түләү срогы узды, сеньора. Элисадан залог алырга телисездер, бәлки. Ә бәлки Аның белән дәгъваң бармыни? Әйе, аның миңа бурычы алтын белән төгәл 2000. Һәм түләми? Ал, ал, син хаклы. Ул сүзендә тормый һәм сиңа хатын-кыз дип карый санламый. Ирем үлгәнгә ел тулды, ул һаман суза бурычны. Иске дуслыгыбыз хакына гына түзеп килдем, бары шул гына. Хуан белән дуслар җитмәсә. Юк, хәзер үк аңа барыгыз һәм кичекми залог алыгыз. Әйе, барыгыз һәм кичекми залог алыгыз. Өе ерак түгел, мин хәзер. Абзыкаем. Ә кияүләр көтә, сеньора. Берәр стакан су бир барысына. Гыйшыгытын баса торсыннар. Эй, эй! Сеньор Элиса йорты. Әфәндем, өйләнегез. Һәм өйләнү коткарачак. Кыз бик чибәр, нәселе затлы, менә дигән. Ансы шулай. Тик Белиса бик дуамал, ярап булмый Фабианга берничек тә. Ул тәкәббер, масаючан һәм шуңардан эшсезлектән кызык эзләп йөргән сеньорларга кыланышлары мәзәк булып хезмәт итә. Шуннан гайбәт тегермәне хатка китә. Ир-атларның яратмый ул һичберен. Күңеле кайткан табып тора сәбәбен. Кит әле. Аның өчен эш пошыргыч барысы да ахмагы да һәм акыллы башы да. Озын булса ник үскән ди ул кадәр. Тәбәнәкне җир корты ди. Ай хәтәр. Шулай итеп юкка чыгара барчасын. Җирән чәчле, бите миңле какчасын. Ә бер кияү шундый яшь һәм чибәр иде. Хрустальдан саф купшы спай киемле, зәвык белән бөтерелеткән чәчләрен. Карады да моңа әйтте, шаккатты. Нәрсә ди? Чуклы конфет бит бу. Тотып ашарга кирәк моны, ник кочаклап ятарга. Соң, әфәндем, соң алайса Белисага кияүне әвәләгән сыман Алла адәмне әвәләргә кирәк затлы балчыктан. Соң бит әйтерсең лә һава. Соң бит инде һич юктан, сәбәп табып тап, тапкан күк кояштан, акыллыны күбрәк хурлый ахмактан. Әфәндем, мин Алла! Әфәндем! Әфәндем! Әм якын бар анда. Элиса өйдәме? Фелисарда. Достым, коткар. Сезгә ни булды? Сөйлә, ни бар? Мин кеше үтердем. Син? Кайчан, кемне, ник? Хәзер генә Навар рыцарен. Навар рыцарен. Тудыка мин һәм Селья, безнең белән ике дуэнья. Иртүк торып кәеф шәп чакта йөрергә дип чыктык бакчага. Туташларга шул чак күз салып, иярде ул алар артыннан. Ә тегеләр кире борылып, юл тоттылар фонтанга табан. Эзләренә басып ул һаман эзәрлекләп бара. Күз тонган, пошаманга төшкән туташлар бу җир биттән куркып калдылар. Өйрәтергә булдым хәсисне һәм сүз куштым. Әйттем, тыңламый. Карашында миңа карата җирәнүле елмаю ята. Кит әле. Туктаттым мин моны юлыннан. Шпагалар чыкты кыныннан. Ул күкрәген тотып жыгылды. Качып бетте шул чак һәммәсе. Сел белән калдык тик икәү. Һәм җитәкләп аны тиз генә. Син кайдасы бу? Ишек төбендә. Фабия, бар әйт тиз. Хәзер. Тиз. Сеньора, Сеньора, үтерәм. Син Рәхим итегез. монда калырсың. Тапшырамын аңа. Ул сине ышанычлы җиргә яшерер. Ә үзең? Мин качам чиркәүгә. Ничек? Мине калдырып үзең чиркәүгә? Юк, җибәрмим. Ничек ялгызым калыйм ди мин куркыныч барда. Әгәр монда бик тыныч икән, ник качасың? Дөрес ансы да. Чыгып йөрү ярамый һич тә. Берәр җае чыкканчы монда калу хәерле сезгә. Бар да әйбәт узса. Тик менә кергән чакта ишек төбендә ике сеньор күрдем. Һәм алар минем арттан карап калдылар. Сеньора, әгәр дә алар намус ияләре булсалар, һич сатмаслар. Әфәндем, ай, әфәндем. Бикләргә дип чыксам, ишекне полиция килә биргә. Кычкыралар, бикләмә дип. Ишетмәмешкә мин салыштым, ачкыч тыгып борып өлгердем һәм тиз генә монда йөгердем. Без нишлик соң? Башка юл юк. Чыгу юлы тик бер шул ишек. Соң, яшерик соң мине бүлмәгә. Мөмкин түгел, тентү килгәндә качып калып булмый берничек. Сеньора, сабыр. Хәзер ни дә булса уйлыйбыз. Менә нәрсә. Нәрсә? Менә нәрсә. Минем бар иде ике колым. Педро һәм Зара. Икесе дә мавр. Педро ат караучы чукынган, Зара Гранада ягыннан. Алар хәзер яши утарда. Сезне алар итеп күрсәтә. Ничек? Фелисарда, корзин чоланга. Алыр өчен бауга эленгән Педроның бәйрәм киемен. Ә сез, сеньора, эзләр өчен киемен Зарының, ашыгыгыз тизрәк кухняга. Син кыргыч тот. Ә сез мунчала. Шулай итсәк, беркем танымас. Рәхим итегез. Тиз булыгыз, сеньорда, рәхим итегез. Әфәндем, ачык булмаса, югыйсә алар анда ишек ваталар. Бараш. Ачам, бердән-бер догам, шымчыларны сукырайт, Ходам. Закон әһелен кертмичә тору, үзе закон бозу бу ни эш? Альгвасилне ничек каршылау тәртибен сез белергә тиеш. Йомышыгыз миңа төшәр дип, уема да хәтта кермәде. Аннан ары мин үз өемдә швейцар булып хезмәт итә алмыйм. Вазифамны үтәми торып кызганычка каршы китә алмыйм. Шуңа күрә үтте заяга күпме вакыт ишек дөмбәсләп. Хезмәтчегез йокы чүлмәге, әрәмтамак, эшлексез күсәк. Аягүрә йоклый ул хайван, һич биздереп булмый йокыдан. Бу очракта гаеп аңарда. Хөрмәтем зур минем законда. Рәхим итегез. Менә монысы яхшы әйттегез. Сезгә килүемнең сәбәбе, дәгъвәчегез мине бирегә залог алырга дип җибәрде. Лисардымы? Әйе. Сеньор Альгвасил, аның белән без бәлки Суд чыгарган карар буенча сез түләргә тиеш хәзер үк. Залог көтә сездән, сеньора. Срок узды, бәхәс файдасыз. Нинди бәхәс? Аллам сакласын. Мөмкиндер бит эшне башларга? Мөмкин, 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 әлбәттә. Рәхим итеп әнә керегез, хезмәтчем дә сезгә булышыр. Күңелегезгә нәрсә хуш килсә, теләгәнчә сайлап алырсыз. Алтын көмешләрдән башларсыз, ул җитмәсә затлы келәмнәр. Рәхим итегез, сеньор Альгвасил. Килеп каптым нинди хәлләргә. Полиция килгән эзләргә. Аны түгел, мине. Барыбер киемнәрен алыштырсыннар, беркем танымаслык булсыннар. Кыл өстендә торам үзем дә. Күптән вакыт бурыч түләргә. Акча юк. Атна ахырында булачак суд мөмкинлек бирми көтәргә. Инде хәзер миңа ни эшләргә? Батырчылык итсәм иртәрәк, Белисаны хатыным итәргә, ул үзе үк булышыр иде максатыма миңа җитәргә. Кисесенеке булды бар бәла. Сүз кушарга йөрдем шүрләп. Белисага никах балдагын кидерергә кирәк тизрәк. Акчасы да килер ияреп, шул акчадан бурыч түләрмен. Акча безгә хәзер бик кирәк. Әфәндем, әфәндем, ул тегеләрне таптык, алып китәбез. Әһәй! Сеньор Лисардо йортында икенче бүлмә. Кияүләрне тиң итми. Сайланасың, сиңа ни җитми. Сиңа дигән кияүне хәлвәдән әвәләргә кирәктер бәлки. Аңлап булмый сине һич ничек. Матурлыгы карап туйгысыз. Юк, бөдәмә миңа, файдасыз. Үзеңә аланы ир итеп. Кирәге юк, бармыйм якын да. Нинди зәвык синдә аңламыйм. Көчсезлегең синең чамасыз. Ата мәче, кирәкми миңа. Әйбәт итеп башкардым эшне. Әй-әй, бар да җайланды. Ничегрәк? Үзем хисаплап, язып чыктым барлык байлыгын. Хәтта сезгә залог алырлык әйбер таптым һәм менә дигән ике тере залог алып кайттым. Тере залог? Андый тәм, андый гүзәл коллар дөньяда күргәнем юк мин бер кайда. Хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Алар икәү, берсе кыз бала. Һәм сугылган аңа тамга да? Әлегә юк, ләкин хакыгыз бардыр дип уйлыйм. Педро һәм Зара. Педро һәм Зара. Педро һәм Зара. Педро һәм Зара. Кабул итеп бездән алыгыз. Искитмәле кыллар, син кара. Бу кылларны безгә Элиса бөтенләйгә сатса әгәр, кичерер идем хәтта бурычын һәм бүләкләр идем сезне дә. Сатар, сатар, сатар дип уйлыйм. Әгәр бу колларны сатып алсагыз, мин дә бик шат булыр идем. Күпме сораса да бәядән тормас идем. Аз бит. Җитәр, җитәр. Ярый, хушыгыз. Йортыгыз читтә торсын барлык бәладән. Онытмагыз безнең өй юлын. Ә бу кулларны чыгарып базар туры килмәс сезгә сатарга. Мин үзем дә шулай дип уйлыйм. Ах, мин дә барыр идем базарга. Әфлисуннар алыр идем анда. Язмыш, язмыш. Әле бит кичә Мадрид шәһәренең эчендә җир җимертеп атлап йөрдем. Мин ирекле рыцарь идем. Бүген кол мин. Залог иттереп, китерделәр безне кеше өчен. Бу хурлыкка түзеп торырга ахыргача җитәрме көчем? Атна ахыры тиздән җитәчәк. Шуңа кадәр түзеп тора алсак, бу мәхшәрләр үтеп китәчәк. Бар да әйбәт булып бетәчәк. Бу кылларны безгә сатарга күнәр микән әни Лисо? Күнәр, күнәр. Әгәр күнмәсә, авырмыни сылтау табарга. Түли алмый йөри бурычын. Файдаланып әнә шуңардан. Мин аларны алып калам да һәм кайтарып бирмим яңадан. Бирегә кил. Эй, кол. Мин тыңлыйм. Исемең ничек? Педро. Динең христианмы? Әйе, ул минем тәкъдиремдер инде. Ни кылыйм? Тәңре бәхет бирми әрнетте. Иң бәхетсез кеше булганга чукындым мин. Алла кушканга усал язмыш сезгә кол итте. Нәрсә, ошамый мәллә безнең өй? Юк, сез нәрсә? Мин әгәр дә җинаятем өчен төрмәгә утыртсалар, әйбәт сезнең өй, әйбәт. Ватаның кайда? Гранада. Тик туганмын үзем Мадридта. Мескен, кайгың күп. Язмыш? Язмыш. Ә син, Җәрия, кайсы илләрдән? Мин? Араннан. Хәзер Коръәннән ваз кичергә йөрим, аның күк. Матур дигәч, Оран кызларым. Ышанмаган идем. Ышандым. Әйе. Зара чибәр, сүз дә юк. Флора! Тыңлыйм, сеньора. Флора! Ого! Син хәзер аны ал үзеңә, озат кухняга. Яхшы. Ә без киттек кунак өенә. Кияү көтә. Ох! Үләм. Интегеп. Бирегә кил, әй кол. Яле күрик, синең кулларың эшкә ята микән? Син җегет, ат абзарын чистарт хәзер үк. А ничә хезмәтчегез бар тагын? Эштән курыкмыйм. Бер лакей, яшь сеньорга хезмәт күрсәтә, вакыты тапса атлар өйрәтә, ә йорт эшенә һич кулы тими. Ә сеньораның улы бармыни? Чибәр. Әллә чынлап та кайда соң ул? Йоклый ятакта. Әфәндебез йокы ярата. Төннәр буе кайтмый өенә бер ханым да югалып ята. Борчылма һич. Яхшы яшәрсең. Ачтырырга сиңа юл куймам. Сөйләшүең, килеш килбәтең һәр кешедә ышаныч тудыра. Ә сеньора подвал ачкычын бары миңа гына тапшыра. Дуңгыз ите ашыйсыңмы син? Шәраб эчәсеңме? Ниндиен? Христианга фарыз булганча күптән ашаганым юк инде. Юк, мин сине ким хур итмәмен. Әйдә. Әйдә дим. Аңламый. Минем арттан. Күрәм, Педро. Эшләрең уңай. Типтерергә сиңа чыкты җай. Комачаулап тормыйм, китәмен. Ни сөйлисең, аңламыйм бер. Калдыр мине. Тукта, син тыңла. Тыңлыйсым да килми. Син! Җинаять. Зар! Я Хода! Өстәвенә тагын ул көнли. Зара, ту, Селия, Зара! Эй, хей! Сеньор Лисардо йортында Дон Хуан бүлмәсе. Корея! Корея! Хәзер! Корея! Юынып алыр идегез, сеньор. Чиркәүгә баралармы соң? Көндәгечә, сеньор, чәйдән соң. Флора керсен, бар әйт. Яхшы, сеньор, хәзер керер. Флора! Флора! Бөтен тәнем ут. Менә, сеньор, ләгән һәм комган. Куй шунда. Ай, шаян, каян тота. Менә сөлге, сеньор. Иртәрәк. Әй, Флора. Таный алмыйм, бу кыз кем була? Безнең өйдә күрәм беренче, әллә инде яңа хезмәтче? Ул гынамы? Мавр кызы ул. Һәм бүгеннән сезнең йортта кол. Ничек ул? Кол. Әйе. Ялган сүзләрең? Юк. Я алдыймы мине күзләре? Сеньор, Элисада бик еш буласыз, күргәнегез юкмы? Һич кайчан. Ул аларны бурычы өчен залог итеп сезгә җибәргән. Залог итеп? Әйе. Безгә? Әйе, сеньор. Элиса! Сеньор, әниегез шулай теләгән. Элисадан залог алдымы? Нинди хурлык дустым алдында. Мин әнкәйне бу эш өчен гафу итмәс идем. Каршымда шундый залог басып торганда, сүз әйтергә җитми шул көче. Сәлам сезгә, гүзәллек багы. Эй, Флора, минем муенга яка кирәк. Шуны син аңа биреп җибәр. Яхшы. Китерсен миңа. Яхшы. Үзең килмә. Ничек? Син кирәк түгел. Я барыгыз. Тыңлыйм, сеньор. Ул килер. Аның белән калып аулакта сөйләшәсем килә шундый да. Мин моңарчы ничек аны күрмәгәнмен анда. Юк, тукта. Хәзинәсен димәк яшергән. Гашыйк булуымнан курыккандыр, фикер йөрткән үзеннән чыгып. Ә бәлки үзе гашыйк булгандыр. Ах, шулай булса, эшләрең яман. Ах, Элиса мескен, кызганам. Сеньор, менә яка. Минем муенны тимер кыршау булып урар ул, кидерткәндә тасмачларын төйнләсә әгәр сезнең кул. Үзем теләп сезгә әсир мин, кол булырга хәтта әзермен. Шаяруда, сеньор, уегыз. Бармакларым йөрми күрегез. Зинһар шуны бәйләп бирегез. Үтенәм сездән, сеньора, тартынмагыз, якын килегез. Бәйләгез дә богау элмәген, ирегемнән мәхрүм итегез. Хезмәтчегез икән мин сезнең, хезмәт күрсәтергә тиешмен. Үзегездә, үзегездә карап көзгедән сокланырга теләмисезме? Теләсәгез, хәзер китерәм. Кирәге юк һичбер көзгенең, борчылмагыз, зинһар үтенәм. Диңгезләрдән чиста һәм тирән сезнең сихри серле күзләрне өстен күрәм барлык көзгедән. Якынрак. Якын килегез. Якын килегез. Әгәр сезнең сихри күзләрдә мин үземне күрсәм, күкләргә аштым дип куаныр идем. Матур торам якагыз. Тулысынча сезгә ышанам. Карашыгыз йолдызлар нуры, катгый җавап көтәм мин аннан. Кем бар анда? Сиңа бит җитми. Мәрхәмәтле язмышым мине вакытлыча сезгә кол итте. Мин ярарга сезгә тырышам, ә Элиса минем төп хуҗам. Шуңа күрә әйтми кала алмыйм. Өстәвенә әле сез дуслар, Зараны бит ул да ярата. Аның өчен хәтта җан ата. Сезнең мондый мөгамәләгез гадел түгел аңа карата. Башка дәшмим, мин бит кол гына. Гафу сорыйм, сүзем шул гына. Кол димәссең сине, чибәр син. Өстәвенә намус иясе. Хуҗаң өчен утка керергә, суга сикерергә әзерсең. Тугры булу мактауга лаек. Ә син, Зара, нинди былагай? Кайгыларың тәмам таралып, боек күңелең юанган бугай. Син әле мине әрлисең. Әрләмичә, нәрсә дияргә? Ихтирамың кая хуҗаңа? Ул гаепле түгел. Аны бит сатып алган синең әфәндең. Менә хәзер миңа тапшырды. Ул минеке. Ә мин кемнеке, әйтсәгезче? Син дә минеке. Ах, сезнекеме? Нәрсә боерыр, элеккеге хуҗа шул булыр. Ә син, Зара, йөгер кухняга. Аның урыны хәзер кухняда. Синең урының, Педро, аранда. Йөгер тизрәк, атлар анда тилмерәдер. Синең аркада эләктем мин ат абзарына. Шулаймыни? Мин дә сөеклем табак савыт юып торырга эләктем бит синең аркада. Буйнос Айрес шлемаза бәс тәмам уча. Ярый булды. Эй, Корея! Тыңлыйм, сеньор. Рәхим итегез. Хәзер чиркәүгә вакыт җитте миңа китәргә. Үләм, интегеп. Фелисардо! Бүген бу бар, иртәгә башка. Табылып тора сиңа алмашка. Ни сөйлисең? Саташтың мәллә? Ә синеңчә мин кем, таш мәллә? Я булмаса шашкан мәҗнүнме? Жырткыч җанвармы мин, кешеме? Түбән кыл мәллә сеньормы? Син әйтерсең, бәлки аңардан 100 чакрым читтә тордым дип. Диңгез суларына таянма. Хатын-кызга һич тә ышанма. Хак сүз икән инде инандым. Акылыңа кил. Шундый вакытта шаярырга мөмкинмени соң? Син кулыңны тыя алмаганга мин биредә хезмәтче булдым. Инде хезмәт итәм, әрләмә. Соң үз күзләрем белән бу хәлне күргән килеш дәшми калырга. Үтенәм синнән, көнләшмә, ташла. Баштан ашкан чакта кайгыбыз юк бар, уйлар уйлап маташма. Тик белеп тор, андый юк барлар йөрәгемне минем яралый. Ә телисеңме? Бүген төнлә үк качып китәбез без бу йорттан. Алла шаһит, бик зур теләгем. Ләкин уйлап кара, без качсак, Элисага начар булачак. Бар да безне аның коллары дип уйлыйлар. Ә мин исә телим калырга колың булып синең яныңда. Шуннан да зур бәхет юк миңа. Бу киңәшең шәп, сеньора. Ә хәзер бар син үз юлыңа. Хезмәтчеләр өстәл әзерли. Син дә йөгер тизрәк кухняга. Күрмәсеннәр бергә торганны. Әгәр җай чыкса, мин сиңа сөлге белән торып кухнядан берәр тәмле нәрсә алып чыгам. Хәер, сине миннән алдарак Флора сыйлый бугай яхшылап. Мондый җүләрлекне син әйтче, кайда саклап тордың моңарчы? Яратасың икән, көнлисең. Яратасың икән, ышан син. Ә нәрсәгә ышаныйм соң мин? Ышан. Син өзелеп яратам. Артык күреп бөтен дөньядан. Кайгы килсә уртак ул бездә. Бер-береңә булган иң садә ышанычны гына ныгыта. Эй! Сеньор Лисардо йортында дүртенче бүлмә. Кара кайгыларга батып, сез бер туктаусыз нигә җылыйсыз? Еламыйча нишли? Язмышым усал булды миңа карата. Тартып алып барлык шатлыгым. Көне төне мине елата. Язмыш белән башка тартышмыйм. Горур башым түбән иелде. Кисезлегем узды теш сыман. Күкләр бүген җәзалый мине. Ах, кызган син мине, сөекле. Ах, сеньорым минем. Ах. Кул салырга үземә хәл иттем. Сеньора, әллә кайда сезнең уегыз? Юк бар сүзне зинһар куегыз. Минем өчен бу юл бердәнбер. Ник сузарга? Мине барыбер тыеп калыр көч юк дөньяда. Бу сүзләрне куркам тыңларга. Йөз карамны юар тик кабер. Үз-үземә кул салуымның сәбәпләре ачыклануга барды аклар мине. Ә сиңа васыятым шул. Яхшылап тыңла, Флора. Мин үлүгә син миннән бер язулы кәгазь табарсың. Шуны укыгач, барын аңларсың. Ә язуны мин нәкъ бер мизгел кала яшерәм. Күкрәк тирәсенә. Ә хәзер гомеремне ничек өзәргә? Җиңел генә үлү чарасын ничек кенә эзләп табасы? Әллә кан тамырын кисәргә? Бу нинди сүз? Саташу мәллә? Менә фикер. Мин тамырлардан бар канымны агызып бетерәм. Һәм үземне шулай үтерәм. Коткар безне, шәфкать кыл, Тәңрем. Коткар. Ашык, Флора. Юкса мин агу эчәм. Я хәнҗәр белән төзәп порсы. Күз яшьләрем белән ялварам. Әйтегезче, зинһар, сеньора, нәрсә булды сезгә? Әйтмим, кит. О! Дөресен әйтимме? Дөресен? Сөйләргә оят. Тик карар кылгач сөйләми хәл юк. Мин гашыйк булдым. Бирсен Хода. Кемгә дип сора? Кемгә, сеньора? Альгуасил. Залог итеп китергән бездәге колга. О! Уф, йөрәгем. Уйлап кына бак. Түбән бер колга, түбән бер колга гашыйк булдым бит. Ни дип әйтим? Әйе, үземне кирәк таптым хәтта аклауны. Шуңа күрә сайладым үлем юлын. Ай-яй-яй-яй, нинди хәтәр сүз. Башка бер юл бәлки сайларсыз. Башка бер юл? Нинди юл тагы? Нинди юл? Моның өчен колны тизрәк йортыгыздан куарга кирәк. Ой, әнкәй кушмас һәм ачуланыр. Өстәвенә аннан аерылу икеләтә газап. Ах. Борчылмагыз, мине тыңлагыз. Бу чирдән дә мөмкин арыну. Тамга бастыртсагыз аңарга, күңелегездә туар берочтан нәфрәт уты аңа карата. Бу сүзләрне бар да сафсата. Нәфрәт катыш син ерткыч та. Ох, сеньора! Ул ярата үзенең Зарасын, көне-төн алар гел бергә. Ой! Көнчелек төште бәгырьгә. Талый минем йөрәк ярасын. Я, нишләргә, Флора? Нидер киңәш. Киңәшем шул, уйлагыз төптән. Юк. Мин үләм. Уйламыйм бүтән. Үз-үзеңне үтерү гөнаһ бит. Икеләнү хәтәр хис икән. Ул акылга һич тә буйсынмый. Шуңа күрә уйлап та тормыйм. Киңәшеңне мин кабул итәм. Һәм бастырттырам колга тамга. Башымдагы юләрлекне дә шул тамга тәмам кидерсен. Сеньора, әниегез керә. А, керсен. Тик бер чыгый күрмә. Әйдә. Сеньора Лисардо, Юк, Элиса. Мин шулай телимен. Бу кылларның икесен дә сез тапшырырга тиешсез миңа. Соң, бурычымны мин бит түлимен. Залог сорап сез минем арттан Альгуасилны хәтта өемә җибәргәнсез. Һәм өстәвенә иң кадерле булган яраткан байлыгымны тартып аласыз. Сез кавалер икән әгәр дә кирәк түгел киреләнергә. Киреләнеп ник вакланасыз? Минме? Үтенеп сорый икән хатын-кыз. Рәхим итеп аңа килешле җавап бирергә сез тиешле. Нинди туры килеп карагыз, үтенечем бар сезгә минем дә. Шул үтенеч бәрабәренә мин колларны бирәм. Тик менә алар өчәү булыр биредә. Ничек өчәү? Әйе, өчәү, ялгышмыйм. Ни өчен әйтәм, тыңлагыз. Сезнең кулда минем язмышым. Аңлашылды. Минем кыз белән никахлашу өчен сез шулай. Аның белән сез таныш бугай. Белисаның холкы. Мин беләм. Бәлки күндерерсез. Затыбыз борынгыдан килә, беләсез. Өстәвенә туй бүләген сез инде туйдан алда алдыгыз. Ничек? Коллар туй бүләге? Тиз генә мин кыз белән сөйләшәм хәзер. А, сеньор Лисарда, сез әйтегез аңа. Мин әзер күз йомарга көйсезлегенә. Элиса! Ой, Элиса! Ах, Элиса, җан дустым, бу син! Элисарда! Я сөйлә, ничек яшисең син биредә? Ай, синең белән күрешүне мин кояш нурын көткән кош кебек зарыгып көттем шушы төрмәдә. Ничек төрмә? Селья белән дә. Ай, күрешергә дә хәтта мөмкинлек юк биредә безгә. Я, сөйлә. Навар рыцаре ни хәлдә? Җәрәхәте минем кул эше икәнлеге белендеме инде? Идальго, Идальго исән, тик әлегә хәле бик мөшкел. Ул бу булса, шул ук минутта җан бирәсең, син дә онытма. Шуңа күрә утырышып та моннан чыгар өчен ашыкма. Я бер хода, күр нинди хәлләр. Ах, соң бит фәрештәнең канат астында күк хәвефсез монда. Селия белән ничек? Ах, Селия? Әйе. Эзлиләр. Ничек яши соң ул? Әйбәт, хезмәтче кыз миңа күз ата. Шул Селияда шөбһә уята. Ах, көнләшә. Һәм ничек кенә барып җитте хәтта хәнҗәргә. Педро! Йорттан чыгып йөрисезме соң? Юк дияргә була. Ярый, дустым, сау бул. Ярый, сау бул. Сеньор Лисарда, сеньор Лисарда, сеньор Лисарда. Педро! Сезгә ни кирәк? Ой. Минем карар шул. Тик менә үтенеп сорыйм, әйткән сүземә ялгыш мәгънә салма син берүк. Сатып алам сине. Карар шул. Әллә сатып алдыгыз дамы? Әйе, син бүгеннән минем колым. Элиса да күнде. Әллә ул сиңа бу турыда берни әйтмәде? Кәефемне тамам корудан курыккандыр ул. Монда калудан кәефегез корылдымыни? О, юк, сеньора, сезгә кол булу зур шатлык һәм горурлык миңа. Мең-мең рәхмәт сезгә укыймын. Күңелегез изге бигрәк. Үзең уйлаганнан да артыграк бирергә мин сиңа уйлыймын. Хисләр ташыганда тел дәшми, хисләремне бозмыйм сүз белән. Мин бит сине хәтта үземнән дә артыграк яратам. Ах, нишлим? Шатлыгымнан хәзер 100 кабат сезнең башмакларны үбәм мин. Кем бар анда? Зара. Нигә син рөхсәтсез кердең, я аңлат? Сеньор мине монда җибәрде. Аны алырга. Бар, йөгер. Ярый. Янчык соң, күрәм син өлгер. Флора гына түгел, сине инде хуҗа хатын сыйлый башлаган. Я, җавап бир. Тагын шик, шөбһә. Үзең сылтау биргәнгә күрә. Ни турыда сөйләшәсез анда? Бәйләнмәсен берүк, мин чыгам. Ай, күптән түгел миңа догалар өйрәтергә Педро сүз бирде. Ә син үзең белмисең инде. Ай, юк, сеньора, белмим. Моннан ары догаларны өйрәтер сиңа бары тик Флора гына, аңладыңмы? Ә хәзер Сеньора! ычкын кухняга җүнсез. Алай икән. Бу да көнми бит. Үч алырмын әле, сабыр ит. Ах, бу ни бу? Нинди упкынга мин тәгәрим? Бар яктан да ошый ул миңа. Нурлы йөзе, сүзе, йөреше, әсир иткән горур карашы. Коткар мине, сөю Алласы. Үз-үземне һәлак иткәнче туктат, зинһар, бу башсызлыкны. Әнкәй! Әнкәй! Син Педроны сатып алгансың икән, әни. Шуны белеп, мин киңәш белән килдем яныңа. Көйсезлектер әле уеңда. Сөйләделәр. Качкын кыл, ди ул. Шуңа күрә аңа тиз генә тамга бастырт ике битенә. А? Киләчәктә җан тыныч булыр. Ничек? Шундый чибәр йөзгә тамга. Син нәрсә? Барыбер түгелмени? Ул бит кол. Юк, юк, кызым, бу мөмкин түгел. Матурлыктан мәхрүм итәргә. Ул синеңчә бик матурмыни? Дулкынланып сатам ахры үземне. Син нәрсә, кол? Ташла икеләнмә. Качмас борын тамгала да. Юк, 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 кызым, бу мөмкин түгел. Туры килсә әгәр сатарга, ул тамгалы колны кем алсын? Ә болай ул барыбер качачак. Син көйсезнең сүзенә карап, колның йөзен харап иткәнче, аннан мәхрүм калу яхшырак. Әлбәттә. Син мине сөймисең. Ни сорасаң, кире кагасың. Нәтиҗәсен хәзер күрерсең. Әй, Бу ни бу? Мәгънәсез бер көйсезлек бит бу. Колның йөзен харап итәргә. Белиса! Белиса! Үләр вакытым җитте. Ни булды, сеңлем? Бу ни бу? Абзыкаем. Нәрсә булды? Үләр вакытым җитте. Ни булды? Ни булды? Сеңелкәем, сиңа ни булды? Белиса! Белиса! Абзыкаем, абзыкаем. Мин борчуда, сеңлем. Сүзем чын. Эш үлемгә җитмәс җитүен. Әмма шушы булсын әйтүем. Чыгырыннан чыккан бит кызың, нәрсә булган аңа, ник дулый? Педрога ниятләгән тамга сугарга, шуны үтәү менә ул сорый. Белиса! Әнә, әнә. Колны сатып алдың, әлбәттә. Юк, сатып алырга өлгермәдем, явызлар аны Белиса нишләтергә җыена, күр әнә. Иблис холкы инде кызыңда. Тик онытмыйк әле шунысын да. Тик томалга тамга суктыру аяусызлык, кансызлык бит бу. Сеңелкәем, иң яхшысы ялган тамга, тик без аларга әйдә суктырыйк. Ялган тамга? Әйе. Соң аны ничек чын сыман итеп эшләргә? Аны эшлибез бик җиңел генә. Алай булгач, эшне үзең җайлыйсың. Әлбәт җайлыйм, әлбәт җайлыйм, борчылма, сеңлем. Абзыкаем, холкы ниләр күрсәтер тагын. Иблис, Белиса! Ой, Ходаем! Менә ул кол. Ә, ничек соң яңа урында? Әлегә яхшы, бар да ярата. Шулай микән? Сеньор сөя, ансы хак. Әмма кызы, ай-һай, шикләнәм. Тамгаларга куша ул сине. Ә? Үз сүзендә шундый нык тора. Тамгаларга? Ничек? Я Хода! Мин сезгә кол. Кисәтәм ләкин. Үзем өчен җавап бирмим мин. Мондый мыскыллауга юл куймам. Шушы явызлыкны кем генә уйлап чыгарса да, ант менә, үләчәк ул минем кылычтан. Кол кызны да шул ук хәл көтә. Ах, шулаймы? Мин дә серне ачам. Эй, кем бар анда? Бире килегез, эй, бирегә! Үземне үзем тапшырамын хөкем кулына. Мин, мин җинаятьче, качып яттым кол сыйфатында. Эй, бирегә! Мескен кызганыч, нәрсә сөйләгәнен белми ул. Навар рыцарен үтерде бер чәнчүдә менә шушы кул. Ха-ха! Исеңә кил, тукта, сабыр ит. Акылын җуйды ахыр куркудан. Качам! Алда үлем көтсә дә, үлү артык монда калуда. Кит җибәр! Кызма, тукта. Белиса тынычлансын өчен генә мин тәкъдим иттем шундый бер нәрсә. Ниятебез ялган тамга тик суктырырга һәр икегезгә. Ә тамганы мин сезнең йөзгә уйлыйм буяу белән салырга. Бернидән дә куркма. Бик җиңел ул буяуны сөртеп алырга. Оп. Әй, әй. Әгәр алай икән, сүзем шул. Үз колым дип мине атагыз. Син көтеп тор. Мин хәзер киләм. Ярый. Ничек болай? Әллә син ялгыз? Кемдер бар иде бит? А, Тиверио. Я. Лисардо белән арагыз ничегрәк? Дуслыкларыгыз? Күңелең тыныч булсын, тырышам аның белән ялгыз калмаска. Ә Белиса белән ничек соң? Дөресен әйтим, монда эш башка. Көтмәгәндә яңа көйсезлек, эшләр начар. Нәрсә булды? Безнең тормыш бәлагә каршы бик күңелсез борылыш алды. Нинди борылыш? Шулай. Тамга сугарга җыеналар безгә. Я Хода! Монда явызлыкны кем генә уйлап тапты икән? Белиса. Кемнеге генә ачтын аларга? Юк. Юк. Ярамый. Бер дә борчылма. Буяу белән ялган тамга тик ясаячак безгә Тиверио. Шш! Дон Элисо безне бик яман эзлиләр ди югыйсә анда. Ох! Әгәр дә мин сөйгән йөзне хурлык табып бозса, ул тамга йөрәгемне минем көйдерер. Йөрәгемдә чөнки син анда. Иә. Икеләнми нитми үп мине. Иә, тизрәк кеше күрмәсен. Син һәрвакыт минем теләкне миннән алда әйтеп бирәсең. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында испан драматургы Лопе де Вега әсәре буенча куелган Мәхәббәт маҗаралары дигән спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Спектакльне сәхнәгә куючы режиссер Фәрит Бикчәнтәй. Рольләрне башкардылар: Сеньора Лесардо, йорт хуҗасы, Наилә Гәрәй, Тиверио, Лесардоның агасы, Илдус Әхмәтҗан, Белесо, Лесардоның кызы, Илсөяр Фазылҗан, Дон Хуан, Лесардоның улы, Мансур Ибраһим, Элесо, Нариман Гарифуллин, Фелисардо, Николай Юкачев, Селия, Венера Шакир, Пруденсо, шәһәр башлыгы, Дүсил Касыйм, Флора, Белессоның хезмәтче кызы, Аграфена Васильева, Каррелио, Дон Хуанның хезмәтчесе, Рәшит Шамкай, Фабио, Элессоның хезмәтчесе, Әсгать Хисмәт, Альгуасил, полиция офицеры Фәрит Мәмәш. Спектакльнең икенче өлешен сез бүген 13 сәгать 10 минутта тыңлый аласыз. Казан сөйли. 13 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, Театр микрофон алдында дигән тапшыруыбыз дәвам итә. Хәзер без сезнең игътибарга Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында испан драматургы Лопе де Вега әсәре буенча куелган Мәхәббәт маҗаралары дигән спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Спектакль магнитофон тасмасына 1987 елда язып алынган. Бу ни тагын? Кочагына алган да кызны үбешәләр. Нишлисең, җир бит? Ничек аерылгысыз бу икәү, ничә күрмә һаман гел бергә. Һич күрмәсен аерым чакларын. Көтмәгез дә язмас күрергә. Нокта белән өтер күк алар, тамга белән мөһер. Егетнең буе, сыны, үзен тотышы дворяннарча тагын юньсездән, чибәрлеге карап туйгысыз. Өстәвенә акыл иясе. Нәрсә дидең? Ул сөйләшкәндә шундый рәхәт, шундый күңелле, ялганламыйм, сеньор, сүзем чын. Соң сөйләшеп карагыз, әнә, ышанырсыз шундук сез аның акылына, тапкыр сүзенә. Булыр, булыр анысы. Тик менә акыллы да, чибәр дә булгач, Зара белән аның шундый еш гәпләшүен күреп торганда ничек соклар инде мин аңа? Сеньора анакай бирегә килә. Ох! Ах, сеньора, мин сезнең алда түбәнчелек белән баш иям. Дон Хуан, кайда йөрдең? Бакчада йөрдем. Син дә монда. Белмә, нигә миннән шулкадәр курыктыгыз, сеньор? Җүләрләрдән ничек курыкмыйсың? Зинһар куегыз, зинһар куегыз, сөйләшергә телим. Ни хакта? Бу яңа кол кирәгеннән артык матур. Затлы нәсел сыйфатлары бар үзендә. Ә кол өчен болар бик зур җитешсезлек. Колның андый булуы кирәк түгел. Сатыйк аны без, әнкәем, һәм котылыйк. Ә? Сатарга? Әйе, Хәтта кичекмәстән бәхәсләшер нәрсә күрмим. Әгәр инде теләмисез икән сатарга, бер җария җиткән миңа диеп, мөмкин аны кире Элисага кайтарырга. Ярый, ярый, син әйткәч, тыңлыйм сүзеңне. Элисага кайтарырмын икесен дә. Андый матур җариянең кирәге юк. Ул мәхәббәт уты сала күңелләрдә. Соң бит сезгә җариянең зыяны тими? Ә кол миңа нинди зыян китерә? Ул кочаклаша, әйтик, әнә җария белән. Син күрдеңме шуны? Күрдем, һәм Корелио ул да күрде. Әйбәт шаһит. Күрдем, күрдем. Ике күзем белән күрдем мин аларның ничек итеп кысып-кысып кочышканын. Өстәвенә пар күгәрченнәрдәй гөрләшәләр, бер-берсенә назлы сүзләр әйтешәләр. Бар да көнчелектән. Дон Хуан, азмыни сиңа ирекле һәм чибәр кызлар, калдырма бер кызын, кызыкма һич. Ә Педроны мин әрләргә сүз бирәм. Туктатырмын монда менеп йөрүләреннән. Я, киттеме? Башмаклары ниләре белән. Әнә, әнкәй минем өчен ничек тырыша. Изгелеге читтән арткан. Дәшмәсәгез әйбәтрәк булыр иде. Ник сатарга шундый колны? Үзе акыллы, морзаларча нәзакәтле, хыянәтсез. Кызганучым да, ялварышым да булма аңа күрә бу җирдә. О, күкләр, мин сезгә ялварам. Кая барыйм инде, нишләргә? Сеньора! Сеньора! Аңлыйм, аңлыйм, әнкәй эше бу. Карелия кара әллә соң? Сезнең кебек затлы кешегә хас булмаган җүләрлекләргә чик куярга теләп мескеннең кыяфәтен тәмам бозганнар. Ак кәгазьгә пычрак тамгалар төшерүче, ләкин белмәгән, сөю белән тулы йөрәгем, кер кочакка, оныт әрнүен. Минем белән бергә булырга хакыгыз юк сезнең. Ярату үзе куша миңа, юл куя. Мине һәлак иткән кешенең улы белән якынаерга ничек җөрьәт итим? О, сеньора, о, сеньора, сез хаклы, ләкин розалар чиста, бул чыгам. Мин үч алам сезнең илаһи матурлыкны мыскыллаучыдан. Ул җинаять кылган һәм аңа чыгардым мин хөкем карарын. Эй, Корелио, киттек! Ә кая? Ух, никах өчен барын кылырмын, ә тамгалы килеш шул хәтта чибәррәк миңа икеләтә. Ашыгырга кирәк. Мавр кызы белән никахны закон тыя. Дәшмә! Ах, әнкәй, минем өчен татырсың ярый. Сеньор, бераз гына сабыр итегез, ачуыгыз бәлки басылыр. Ачу белән сөю һичкайчан сабыр итми. Дәшмә, ичмасам, китсен. Алдау барып чыкты. Дон Хуан йөземдәге хурлык тамгасын чын дип белеп тәмам ышанды. Син биредә? Әйе. Нәкъ шулай. Ә син үзең ничек биредә? О, сөю миңа канат бирде дә, үзе юл күрсәтте килергә. Киртә булыр нәрсә юк аңа. Ә тамга хәтта килешә сиңа. Сөю мөһере дип атыйм аны. Горурлыгым минем ул тамга бөтенләйгә синеке булдым аның аркасында. Шуңарга. Ах, сөеклем, тамгаң искиткеч. Күзләр карап туймый аңарга. Ә иреннәр, мактап туймыйлар. Бәхәс китә шуннан үзара. Күз карашым тели назларга үзе генә, ләкин иреннәр безгә генә буйсына ул дип каршы төшеп ирек бирмиләр. Килештерү кирәк аларны. Күзне күзгә төбәп бер мәлгә, ике тамганы без бер итик, иреннәрне тидереп иренгә. Ах, иреннәр, үбешсен әйдә. Ирек бирик. Хисләр котырта. Тик нигәдер бераз тартынам. Күңел тели, ә йөрәк, йөрәк курка. Менә ничек. Ах, мин ни күрәм? Ә шәкерт! А, кайда, кайда? Сиңа Сиңа бирегә ярамаганлыгын керергә әйттеләр бит. Э, гафу үтенәм, үз хезмәтем белән кермәдем, йомыш белән кердем, эш белән, йорт кирәк өчен менә биредән. Аны кочар өчен мин беләм. Ул хатыным минем. Ничек? Э, безгә тамга салган вакытта э, беректек без берек язмышка һәм кушылдык. Тукта, ашыкма. Христианга мавр кызына өйләнү ул сыймый законга. Бу дәлилем ачыкмы сиңа? О, әгәр дә сез рөхсәт итсәгез, кабул итәчәк ул хак динне. Сездән генә тора бөтен эш. Син ризамы шуңа? Ай! Ах, кабахат! Чыгып кит моннан. Күңелегезне кырдым нисең? Кичерегез, зинһар, сеньорам. Сүз кайтарма, ычкын тизрәк. Синең урының әнә кухняда. Ярый, киттем. Фелисарда. Син дә барлак. Боерганны тыңларга күрәм. Өйрәнмәгәнсең син, туң колак. Ни көтәсең? Нигә китмисең? Ачуыгыз басылсын өчен. Син ярата белсән иде, кол. Ул ачуны басар идең дә. Әмма ләкин яле якын ки. Яшермә, сөйлә. Утлы мөхер баскач йөзеңә, бик зур газап кичердең, а? Алла үзе шаһит. Хурлану уттан ныграк көйдерде мине. Минем йөзнең хәзер кешеләр сокландырыр көче юк инде. Иң авыры ләкин шунысы, мин, хөрмәтен казанган кеше, эшләтте бит бу явыз эшне. Мин дип уйлыйсыңмы? Ә кем соң? Шикләнерлек урын юк монда. Юк, юк, мин түгел. Бу ул Хуа. Әйе, Дон Хуа. Абыегыз. Я, әйт инде. Авыртуларың басылдымы инде? Басылды. Тик басылмый йөрәк ярасы. Сеньора! Үзегезне харап итәсез, нишлисез сез? Җитәр, я булды. Ах, Флора, шушы асылзат чибәрлеге белән ахыры. Акылымнан мине яздырды. Ничек, әллә шушы килештә? Тамганы үзгәртмәде. Мин акылымны җуйдым һәм менә котылу өчен һичбер юл күрмим. Киңәш биреп, сезнең намусны саклап калу иде уемда. Аның күңелен ятыр өчен мин эшләргә әзер барын да. Соң булмаса, сез юри генә һушыгыздан язган булгыз, калганын мин үзем эшләрмен. Кулларында гына һәйбәтләп алып чыгар сезне күтәреп. Уй, хәйләкәр! Бз, бармагымны эчемен тешләде. Нәрсә булды? Бармагымны чебен тешләде! Кит аннан! Шундый зәһәр! Үләм! Я хода! Чебен тешләгәнгә аңламыйм. Ай, аңын җуйды тоташ! Ай-ай-ай! Ул башкалар кебек түгел шул, кинәт кенә һәм бер дә юктан әллә нәрсә була үзенә. Әллә чыннан да аңын югалткан? Әйе, дустым, ышан сүземә. Өч тәүлексез аңга килми ул. Обау авыр. Күтәр, я тиз бул. Ничек, минме? Соң әлбәттә син, аптырарлык ни бар моның? Син телисең икән, әзер мин. Бераз гына шулай тотып тор. Бик тиз генә урын әзерлим. Хуштан язган. Читтән карасаң, бик кызганыч булып күренә. Шундый мәет тотып кулыңда табут сыман тор инде менә. Кая киттең? Йөгең бик сәер. Хушсыз ул. Ташлап китеп булмый һич кенә. Ни дисәң дә, мин бит аңа кол. Инде менә бар да ачылды. Турлыксыз, явыз кеше син. Булмаса да һичбер гаебем бер сәбәпсез көнләшә идең. Үпкәләдең, шелтәләдең. Мин турлыклы идем сиңа гел. Инде юкка көнләмәвемне исбатларлык булдымы дәлил? Син, Селья, аңла. Мин монда киемен алыштырган сөргенче хезмәт күрсәтергә тиешле. Бар гаебе минем шул гына. Соң җүләр белән ни генә булмас. Көйсезлеге артканнан арта. Чебен тешләгәнгә бармагын һуштан язып үләргә ята. Кагыласы булма аңарга! Ничек калдырыйсың бу килеш? Мине шатландырыйм дисәң, син уйлап нитеп тормаска тиеш. Аңламасаң, аның белән кал. Син башканы кычкан чагында мин нәрсә? Тиешме түзеп торырга? Соң үлгән күк ята, борчылма. Үлгән? Әйе, телсез сап салкын. Үтерерсең, юксыз сөйләмә. Дөрес икән. Ташла балконнан. Кисәкләргә тетелсен әнә. Ах, шуннан яхшысы юк. Ул мине үләр чиккә җитеп күрә алмый. Тукта. Ташла әле шуны. Кулың талдырма. Ай, ләлә. Үлгә. Телсез сап салкын. Әйдә керик минем чанга. Шыпырт кына сөйләшик шунда. Әйдә. Үлгән. Үлгән күк ята. Фелисардо. Фелисардо. Ни кыланып беттеләр икән, күрим әле. Мин бит язмышка булышырга гына теләдем. Түбән колга гашыйк булды бит. Күп сайласаң шулай була ул. Сеньора! Мондамыни сез? Ә Педро алып чыгып китмәдемени күтәреп кочагында? Минем өчен түгел ул кочак. Минем өчен түгел ул бәхет. Ах! Ой! Ниләр генә ишетмәдем мин, Флора. Юри генә хуштан язу ярдәм итте ачарга. Бик куркыныч серләр сандыгы. Нинди серләр алар, сеньора? Сөйләгезче зинһар миңа да. Педро түгел. Фелисардо ул. Ах та. Ә тегесе Селия. Бераз тыңлап торгач аларның азарларын, шуны аңладым. Һич кенә дә кыл түгел болар. Монда бик зур яшерен бер сер бар. Сез, сеньора, ялгыш фикердә. Ничек ялгыш? Я аңлат әйдә. Ничек түзсен алар хурлыкка? Аннан ары ник бер дә юкка кол булмаган кеше үзенә тамга бастыртсын ди битенә. Хәер, мөмкин. Бер көн мин шулай Падре янына дип кердем чоланга, һәм анда ефәк кафтан күрдем. Өр яңа. Ефәк кафтан? Менә дигәне. Әгәр дә ул кавалер булса, әгәр дә аны усал язмыш тик бу коточкыч хәлгә калдырса. Эх, тамгасы булмаса икән, икеләнергә сәбәп бирмәскә. Әйт, Флора, нишләргә безгә? Нишләргәме? Берни дәшмәскә. Я Хода! Соң качып китсәләр һәлак булам шундук. Бигрәк тә кол түгелен дворян икәнен белгәннән соң. Авыр икеләтә. Ах, сеньора, мондый хәлдә киңәш бирә алмыйм. Тукта. Менә бу фикер. Бер кая да китә алмаслар. Карильяны тиз монда китер! Карильяны! Хәзер, сеньора. Ах, сеньора! Мине азат итеп бу эштән ул үзе дә бирегә килә. Ниләр генә чыкмый бу өйдә, тәмам шашар хәлгә җиткерә һәммәсен дә сөю алласы. Буйсынуны белми баласы, беркемне дә тыңламый Хуан, әллә инде язган юлыннан, ә сеньора кияүгә чыгып үч алмакчы була улыннан. Көне-төне шуңа үкерә, бер туктаусыз җаный, җикерә. Яшь Дон Хуан җүнсез, узына өйләнәм дип мавр кызына. Нинди яңа хәбәрләр белән йөрисең син, сөйкемле илче? О, җан дустым, түбәнчелек белән баш иям. Үзен үзе Алла диюче көйсез микән, нишлисең? Әйт. Дәшмә җүләр, үзе биредә. А, туташ, туташ, зинһар бер юлга ышаныгыз, мин дус та була алам яраткан сеньорыма. Әгәр алай икән, Син миңа бер хезмәт күрсәт. Җаным тәнем белән әзермен, боерыгыз зинһар тизрәк. Менә нәрсә. Шушы арада Педро качарга тиеш. Өстәвенә ул йөри һаман Зарра янына. Түзеп торыйкмыни бушка? Кыскасы шул. Әйе. Тимерчене тап. Әйе. Муенса һәм богаулар ясат. Сез сораган нәрсәләр, туташ, Эрихидорда алар бар да бар. Бар, бар. Богау белән муенса түгел, кирәк булса, чылбыр да табар. Табар, табар. Тиз бул! Шаян, Карильо! Флора! Сеньора, бу хәлләр ничек бетәр икән? Ахырын көтәбезме? Ах, Флора, әлбәттә. Бу эш нәрсәң белән генә бетсә дә, нәтиҗәсе булырга тиеш. Юк, әнкәй, булды, җитте, мин шулай карар кылдым, булды. Җөрьәт иттең! Ничек җөрьәт иттең син мине тупас сүзләр белән шулай хурларга? Ярый, ярый, сабыр ит аз гына. Әтиеңнең рухы белән ант итәм, минем үчне татырсың әле син тиздән. Сабыр, сеңлем, Хуан бит әле бик яшь. Өстәвенә ул синең туган балаң. Моннан ары мин аңа ана түгел. Моны ничек аңларга, Дон Хуан? Ничекме? Бу барда синең аркада, синнән башка кем тагы тамгаласын безнең йортта Зарына? Акылсызда синең ни эшең бар? Бик зур эшем. Бел, ул минем кәләшем. Нәселебезне пычратырга уйлыйсың. Кабахәт! Синең авыздан ишетәм соң мин мондый җирәнгеч сүзләрне. Кызган, кызган баштан гына әйтте, ә бит ул андый түгел. Юк, хур итмәс нәселне. Юк, мин шаярмыйм. Тик кенә тор, дуамал. Ах, менә ничек, Дон Хуан. Кол кызга өйләнергә карар кылдың. Бик шәп. Мин дә хәзер колга кияүгә чыгам. Син дә, син дә, сеңелем, шыр чыккансың, һәм шуңа улың сиңа охшаганга шаккатмыйм. Ул әдәпсез, тәрбиясез, баш бирмәс. Аны белән алыш-биреш барганда мин акыллы, сабыр булып кала алмыйм. Ха, безне ташлап сез кияүгә чыгарга җыенасыз, димәк. Ярый, бик әйбәт. Сезнең йортта яшәгәннән шәбрәк яшәрбез без сеңел белән бергәләп. Ай, абзыкай! Үз анаңны ничек мыскыл итәсең? Бар чыгып кит, малай актыгы. Тыңлыйм сезне, чөнки сезнең аша мин әткәемнең чал чәчләрен олылыйм. Кит, Кария! Әйдә җибәр дуңгыз, ах! Әйдә, әйдә. Нишләтергә телисез сез мине? Ничек түзим моңа? Ах, хурлык! Бу ни тагы? Менә, күрегез, качмыйм бит мин, теләгем дә юк. Тамга белән нурлы йөземне кеше карамаслык иттеләр. Инде шул да азмы? Муенса, чылбыр богау тагын ник кирәк? Миннән андый карар булмады. Мин боердым. Бу кол бездән качмакчы иде. Зара миңа әйтеп өлгерде. Алыгыз үзен, ычкынырлык булмасын, качкын! Бар да әзер. Чылбыр богаулар эшне башкарырга бик таза, эзмәвердәй егетләр дә бар. Ә без киттек. Зинһар, ни өчен? Мондый каты җәза бирергә сәбәп юк бит, бер сәбәпсезгә. Бар дип торам. Тагын ни кирәк? Минем әйткәнем җитмиме сезгә? Хәзер, ашыкма. Я, килегез, кил, кабахәтләр. Карышырга уйлый түгелме? Юк, сез мине хурлый алмассыз. Ах, әшәке этләр йөре. Хәзер кача. Әшәке бүре баласы, менә хәзер ычкынып кара. Эшне башкардык, инде әҗерен күрик, ә? Трактир көтәбезне, әйдәгез, күбенгәнче шәраб эчәбез. Мәхәббәт. Син шундый мәрхәмәтсез. Җәзалыйсың үз кулың белән. Тоткынлыктан кем качмый шуңарга. Богауларың синең тимердән. Эй! Хе-хей! Сеньор Лисардо йортында бишенче бүлмә. Мырында! Эй! Шундый көйсез зат белән ничек мөмкин бергә яшәргә аңлый алмыйм. Эш нидә соң? Берни дә юк, әмма асылда мәгънәсез эш болар барсы да. Тиктомалдан искән җил кебек мәгънәсез эш. Минем өчен бик тә мәгънәле, минем мәхәббәткә карата. Җил өргәндә чөнки беләсең, ялкын кеше бермә-бер арта. Тизрәк Тиверьяны табарга кирәк, сеньор, ашыгам. Югыйсә, төшегезгә кермәслек нәрсә сөйләр идем бүген мин сезгә. Нәрсә әллә аның хакында? Хәзер бер генә минут. Миннән артык беркем дә белми. Конфетны да безнең балакай эчен ярып карамый торып авызына якын китерми. Бакадан ничек курыкты ул, ике тапкыр кан алдырдылар, аңын җуеп ятты. Үлемнән көч-хәл белән алып калдылар. Шактый озак ятты саташып, шул булышты серен ачарга. Акылыннан язардай булып колга гашыйк булган бичара. Һәм шул кылны бездән таптыра. Кулы белән кагылса да бит терелер идем, миңа шул җитә, юкса үләм, үләм, үлем җаны иде. Педро хәтта артыгы белән табиб була ала, ышанам. Әмма менә Белисаны мин бу очракта бик нык кызганам. Педро аны ярата алмый. Ә, сәбәп нидә, ир түгел мәллә? Кол булса да ир ул, әлбәттә. Ә бит кол да гашыйк була ала, теләсәгез хәзер исбатлыйм. Сиздермәскә тырышса да ул Белисаны Алла дип саный. Ул ир кеше, аны сөяләр, үзе бик яшь тә. Ә кыз бик чибәр. Пешеп торган алсу алмадан йөз чияргә әллә ул җүләр, алмасы да кулны сузуга уч төбенә төшәм дип тора. Аптырарга ярамый моңа, мондый хәлләр шактый еш була. Көйсез кызга өйләнүдән дә зуррак бәла юк дип дөньяда ишетә идем, дөрестән дә. Тагын нинди хезмәт күрсәтим, сезне бик нык хөрмәт итәм мин. Кирәк түгел башка бер ни. Сеньор, мин киттем. Бу нәрсә бу, мин ни ишеттем, түземлегем җитте чигенә. Серийны ташлап оятсыз, миңа дигән кызга үрелә. О, Элиса! Дон Хуан! Элиса утыра. Безгә залог итеп җибәргән җарияң кем ул? Әйт әле миңа. Ни булган аңа? Я Хода! Ошадымы? Йөрәгемне аңа тапшырам. Әй, дустым, бик тә ошатам. Сат син аны миңа бүләк ит, газаплама, дус итсәң әгәр. Үч алырга менә чыкты җай, нинди әйбәт форсат. Я Ходай! Яраттыңмы? Әйе, яраттым. Яшермичә әйтәм мин сиңа. Бер кайчан да үпкәләмәдем мин бу кадәр үз язмышыма. Тыңларга да теләми кызый. Яллар ялваруларына үземне китәргә теләп күпме генә тырышсам да аны бернигә дә ирешә алмадым. Инде хәзер нишләргә миңа? Күрәм, дустым, сине бөтенләй яулап алган мәхәббәт хисе. Мондый юләрлекләр һәммәсе тәмам шашып сөю билгесе. Аның нәселе бик затлы нәсел. Мавыт кызы түгелме әллә? Ачуланма, зинһар, гафу ит, соравыңа җавап бирә алмыйм. Кеше серен сөйләү була бит. Әмма ләкин аңа өйләнсәң, мактансаң да һич гөнаһ булмас. Мин өйләнә алам аңа. О, Дон Хуан, сабыр ит, бик күп сорашма, әллә ниләр сөйләп ташлармын. Сөйлә, Дон Хуан, Дон Хуан башка берни дә, минем телем, минем дошманым. Бәхет кошым минем, алтыным. Ә бит юкка гына булмаган икән менә хәзер ачылган серне йөрәгемнең алдан сизүе. Нинди шатлык, нинди куаныч. Бик бәхетле саныйм үземне. Әнкәй! Әнкәй! Педро, туктап тор. Яныгызга килдем, инде хәзер миңа нишләргә? Ах, Педро, бер син генә түгел бит. Мин дә бит газап чигәм синең аркада. Мине дә бит богаулар кыса. Сеньора! Нинди дым, Ходай, Хода, нинди хурлык, нинди масхара. Кулымны кыс. Тизрәк. Менә ничек. Мин үләм. О, әфәнде. Сезгә әлбәттә сеньорны дәвалау бик җиңел. Ничек алай? Дәшмә ичмасам, хәзер генә кем соң дәрт белән кулын кысты? Мин сукыр түгел. Ой, нинди җүләр мәхәббәт синдә. Ул кинәт кенә минем кулдан ләктереп алды, ә аннан алмаз йөзек салды учыма. Ачуланма, җаным, борчылма. Ал да аны, чыгып тор моннан. Аңына килер юкса бу җүләр. Ничек? Миңа чыгып торырга? Анысы булмас, тырышма юкка. Бар дөньяңны вәгъдә итсәң дә кузгалмыйм мин моннан. Син, син үзең шул йөзегең белән бергәләп җәһәннәмгә олак. Ни дидең? Димәк, миңа китәргә. Әйе, бар, бар, каушамый атла. Син ни дисәң, җаным, шул булыр. Ләкин чын дөреслек минем сүземдә. Әй, Флора, тизрәк килегез, кем бар анда, ярдәм итегез! Я Ходаем, тагын көйсезлек. Юк, юк, көйсезлек түгел бу юлы. Бик зур җинаять ачтым мин монда. Я, аңлат ичмасам. Мин аңымны җуйган чагымда Зар иде минем янымда. Файдаланып ул шул форсаттан салдырып алган минем йөзекне. Ах, син намуссыз! Ах, син карак баш, кулларыңны күрсәт! Я тиз бул! Менә! А, ничек җөрьәт иттең урлашырга, Зара? Хурлык бу! Сеньора, Дәшмә, сирәлчек! Аңлатырга бәлки теләрсең. Кыяфәте буенча үзен бер генә дә карак димәссең. Әнкәй, хәзер үк тапшыр ул явызны Карильога. Карильо, сиңа тапшырам аны. Курыкмагыз, шундый итеп каезлар. Ләкин мин, әйдә, бераз газаплан, явыз. Дон Хуанның җүләрлегеннән, Белисының көйсезлегеннән һич калмады түзәрлек җаным. Я, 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 җылама, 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 җылама. Җүләрлектә син дә алардан ким түгелсең. Ләкин мин сиңа балаларың өчен бер дару тәкъдим итәм, әле соң түгел. Шуны файдалансаң, аларны җүләрлекләренә чик куеп куркытырсың, сеңелем, бик җиңел. Нинди дару тагын? Хәзер. Безнең шәһәрдә Фелисардо атлы җегет бар. Синең колың Педро белән бер-беренә бик охшаганнар. Шундый охшаганнар, әгәр дә бер үк төрле кием кидертеп, икесен дә янәшә куйсаң, аерып булмый кемнең кемлеген. Ә тамгасын сөртеп атарга берни тормый. Богауларны да кисәр өчен күп көч кирәкми. Аулаграк берәр бүлмәңдә бик һәйбәтләп киендер үзен. Бу кавалер минем киявем, ә никахны абзый, ягъни мин оештырды диеп әйтерсең. Ниятең шәп булса кирәк, тик Педроны танып алсалар. Танысыннар! Аннан зыян юк. Сине бары балаларыңны мәхрүм итеп, бар байлыгыңны колга тапшырган дип уйларлар. Тик башта Педрога аңлатырга кирәк бу хакта. Барысын да үзем җайлармын. Үз өстемә алам. Ай, абзыкаем. Абзый мине юри кияүгә бирә, ә мин шаярмын, чынлап чыгам. Һәм шулай итеп ирешәмен үз теләгемә. Эй! Сеньор Лисардо йортында караңгы бүлмә. Дөм инде, дөм. Флора! Ул килүгә шәмнәрне сүндер син. Киләгән бул шунда. Хәйлә тап. Мин арала ялуда. Юкса эш харап. Берсен сүндерермен, ә менә калганнары белән нишләргә? Барысы да бер юлы сүнсен. Минем мәхәббәтем, сөйгәнем ачык күренсен. Акылым да сүнәр бер рәттән шәмнәр белән. Юк, әйттем, юк. Әйдә качып торыйк. Юк, дидем Селия, юк, юк. Белмим, Селия, ни килеп чыгар, карар кылдым. Ник ашыгырга? Ахырын уйла. Вакыт, сөеклем, күпме мөмкин түзеп торырга? Тагын нәрсә көтәргә монда? Акыл белән эшли, бик кызма. Таң көтәргәме? Кит, Белиса. Педро. Туктап тор. Вакытым юк, туташ, эш көтә. Юк, сабыр. Педро. Ай, дер-дер калтырыйм. Флора. Яхшы. Ай. Бу ни бу? Дөм караңгылык. Әйе. Аның белән аңлашыр өчен иң уңай чак. Педро. Мин бик шат моңа. Караңгыда хәзер иркенләп сөям диеп әйтергә була. Күзгә төртсәң берни күренми. Селига якын ук барам. Дошманнарым сизми, иркенләп аның белән сөйләшеп калам. Кайда син? Телисеңме мине тыңларга? Мәхәббәтем, ах, җаным. Ничек кенә әле үзем дә йөрәгемне сиңа ачармын. О, кояштан яктырак күзләр. Сукырайтмасын сезне көнчеллек. Нәрсә пышылдыйсың син анда? Ышанмыйсыңмыни ни өчен? Дон Хуаннан куркам, ни кылмас. Белисадан күбрәк куркам мин. Шатлыгым син минем, хәсрәтем. Синең өчен гөл янып йөрим. Нигә болай минем күңелдә бер тукталмый шик тудырасың? Көнләү өчен сәбәп чыгарып йөрәгемне һаман бозасың. Бу кем? Әллә танымыйсың да? Аңламыйм. Ай, аның белән сөйләшмә дә син. Кем белән ул, аңламыйм сезне. Кулыңны да бирмисеңмени? Ничек кулны? Бир кулыңны, бәгърем. Мә, бирәм. Я, бир инде нәфис кулыңны. Җан дустым. Ут бирегез! Ул инде тамаша тагын. Туры булдым. Мин әнкәй белән сөйләштем. Әйбәт. Барын да ачып салдым, аның каравы. Үз кызыма сөйләгәнмен икән, колны ничек өзелеп яратканымны. Тукта, димәк, бик нык тырышып, шушы картка мин пышылдадым караңгыда сөю сүзләрен. Ә мин тәмам каушап ук калдым, сеңелем белән сөйләшәм диеп. Ә чынында Педро икән бит караңгыда миңа дәрт белән гыйшкын аңлатучы ак чир бит. Караңгы төн барлык ялгышның чыганагы. Ут яктысында ачыкланды. Флора белән аңлашканмын икән мин монда. Нигә кердең монда Трояны яндырырга килгән грек күк? Хатынымны алырга килдем. Ул минеке. А. Әйе, хәзер үк алып китәм аны. Шуннан соң котылырсыз тәмам миннән дә. Уйламыйча берни турында тыныч кына чыгарсыз иргә. Педро, Флора, алыгыз җарияне сак астында торып торсын, брат. Яхшы, сеньора. О, без аны бик шәп сакларбыз. Чын күңелдән сезгә сүз бирәм. Мин өнәмим андый эшләрне. Ах, әшәке эт, син дә алар белән. Әйе, эт мин, шуңа сактамын. Барыгыз. Барыгыз. Хатынымны мин сездән сорыйм, хатынымны, әнкәй. Менә хатын таптырасың, кемсең ул, нинди хатын? Сара, Җария? кемне соравымны бик беләм. Акыл белән Халид барында. Белгәнемне раслатыр өчен мин бирегә кемне дә булса алып килсәм, нәрсә диярсез? Әгәр дә ул ышаныр өчен лаек кеше булса, һәм безнең ялгышуны исбатлый алса, ул тамгалы хатынга синең өйләнүне кулай дип тапса, бүген кичкә туй итсәгез дә ризалык бирәм никах. Әйбәт әйттең, абзыкай. Сеньор, сеньор, нәселегезне хур итәргәме? Акыбыгы, син дә алар белән. Юлыгызны яктырткан кебек күңелегезне дә яктыртмакчы идем, сеньор. Мәхәббәтем мине яктырта. Килешәм, сеньор, ләкин шуны әйтәм, шәм янганда балавыз эреп тәэмин итеп торса ялкынны, әйләндерсәң шәмне баш түбә шул балавыз сүндерә дә аны. Ышкын тизрәк аякларыңны чабып өзәм, юкса философ. Мәхәббәттән кеше сукырайса, күзен ачыйм димә, файдасыз. Үз сүзеңнән кайтма, Дон Хуан. Кәләшең шәп, бер дигән кәләш. Нәселе дә затлы, әтисе Пруденция белән хәзер бар сөйләш. Пруденция? Берни аңламыйм. Ничек инде Мадрид түрәсе җариягә әти булсын ди? Ник син һаман миннән көләсең? Сабыр, сабыр. Пруденциянең кызы югалган дигән хәбәр йөри шәһәрдә. Ишетмәдеңмени син шуны? Зараның кызы. Әгәр дә ышанмасаң, исбатлыйм моны. О, әниең керә. Ярый бар, Хуан, Пруденциягә йөгер тизрәк. Шул арада мин кәләшеңне алып киләм монда әзерләп. Абзыкай. Әй, Корея! А, тукта, мин үзем бик тиз генә алып килим әле бирегә аның әтисен. Я. Синең ялган туйны ясарга бу иң әйбәт очрак, Лисарда. Нишлибез? Я, димәк, син хәзер Педроны әверелдереп Фелисардоны алып кил аны минем яныма. Ярый, хәзер киемнәр әзер. Купшы кием кидертеп аңа, тамгасын да сөртеп, богаусыз алып килсәм, таный алмассыз. Мин көтәм. Абзыкай. Телисеңме әйтим, кая шулай чапканның абзаңның? Сука йөгергәндер, билгеле. Кияүгә чыгам мин бүген, белә алмадың син дә серемне. Ничек кияүгә? Әйе, менә көтәм. Кияү килә хәзер бирегә. Тукта, берни аңламыйм. Кияү килә? Кем соң ул? Бик шәп кавалер. Хәзер аны абзаң Фәйтүндә никахка дип монда алып килә. Берни аңламыйм. Шаяртумы, куркытумы бу? Менә тиздән белерсез нәрсә икәнен ул шаяруның. Үз башыма бәлагә генә үстергәнмен икән мин сезне. Җитәр. Бүтән түзәр хәлем калмады. Мин инде болай да күп түздем. Сау булыгыз. Кайгы, хәсрәт. Мин әле яшь. Соң ни хәл итим? Йорт тарала, ир кулы кирәк. Юкса бөтенләй бөлергә мөмкин. Йорт җирне саклар өчен бүтән чара күрмим. Инде ни кылыйм? Син күр әле, кияүгә чыга. Әйе. Кешедән оял. Менә, менә сеңелем, сөйгән киявең. Мин ни күрәм? Бу бит Педро. Безнең яңа кол. Сезне күрү теләге генә алып килде мине бирегә. Ах, сеньора, сезнең йөрәкнең тугры колы булыйм мәңгегә. Сезне мине сайлау, ул минем өчен зур горурлык, дәрәҗә, сеньор. Ә шулаймы? Бире килегез, утырыгыз әле янәшә. Рәхим итегез. Абзый, әллә соң алар өйләнешкәннәрме? Бу ни бу? Вәгъдә бирешкәннәр. Бу бит Педро, безнең яңа кол. Ни сөйлисең, нинди кол булсын, җүләрләнмә. Мин түгел. Ул сез шыр чыккансыз. Ә нәнкәйне колга да бирергә әзерсез. Ах, шәп кияү, карап туйгысыз. Насыйп итсен Ходай миңа да. Ул Педрога шундый ошаган игезәкләр күк һич кенә дә булмый аерып. Флора, бу бит Педро, безнең яңа кол. Шул. Кебек шул. Ах, кабахат. Юләрләнеп, намусын җуеп, әнкәй сиңа гашыйк булган дип, нәселебезне хур иттермәм мин. Үз кулларым белән мин сине үтерәчәкмен. Лиса! Җибәрегез дим. Бу кем тагы? Җүләр кызым бу. Кичерегез аны. Сирәк кенә шулай иреккә чыгаргалыйм. Алыгыз аны. Кагыласы булсагыз әгәр. Шушы эткә кияүгә чыккач, мин түгел, ә син үзең, җүләр. Чәчәк кебек матур чагында харап булган мескен бигрәк. Ах, кызганыч, күздән яшь килә. Кичекмәдем булса кирәк мин. Бик вакытлы килдем ахрысы. Әнә сиңа иптәш булыр ул. Сезгә менә шушы урынны тәкъдим итәм. Ә иң яхшысы, башка җирдән бирәм. Кадерлем, синең урын йөрәк түремдә. Утырыгыз, сеньора, рәхим итегез. Сеньор Альгвасил, узыгыз. Фелисардо сезнең кайсыгыз? Элисо да монда. Серне ачам. Я кайсыгыз Фелисардо дим? Ник кирәк ул? Фелисардо мин. Шул үземе? Үзе. Элисо! Димәк, аны син алып килдең. Билгеле, мәкерле дусны бераз гына өйрәтим дидем. Мәкерле дус? Минме? Тагын кем булсын? Гелисоны сөйгәнемне син белә торып шуның өстенә өйләнергә аңа телисең. Минме? Тагын кем булсын? Җинаятең өчен төрмәгә япмасыннар диеп, мин сине кол иттереп монда калдырдым. Инде бүген килеп ни күрәм? Син кияү һәм нинди киемдә? Гаебем булса синең каршыда. Һәм син шуны исбатлый алсаң, үз шпагың белән мине кадарсың, җәзаларсың мине, карышмам. Минем белән никахландың бит, Фелисардо. Яшермә инде. Ах, явыз җан! Күргән өстенә гаебеңне кире кагасың. Ышанма аңа, Элиса. Уйдырма бу. Юри миңа үч итеп сөйли шулай Белиса. Ничек? Фелисардо минем ирем ул. Ә Белисаны сиңа бирәм мин. Юк, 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 юк. Бер дә борчылма син, тыныч бул. Ох, биредә туй! Рәхим итегез! Әфәнделәр, шушы гүзәлне кәләшем дип игълан итәм мин. Ул миңа тиң затлы нәселдән. Дон Хуан. Борчылмагыз, әнкәй, бу хакта. Сеньор Пруденсио әтисе үзе килде безнең никахка. Кызым Селия? Дөрес, шул икән. Әткәй, ничек? Зара. Ялгышамысың? Юк, ялгышмыйм. Бәйләгез үзен. Бу гайрәтле туташ кем була? О, Тыңламагыз аны, җүләр ул, кисәтергә оныттык сезне. Янәге килсә, шулай шахтына куркыта инде безне. Бу ни эшең, Зара? Әгәр дә син аның хатыны икәнсең, Дон Хуанга кияүгә чыгып, ничек син үз иреңгә хыянәт итәсең? Нишләү бу? Ташла Белиса, ташла! Белиса! Әгәр дә мин сездән үч алмасам, үзем булмыйм! Ай, Акылыңа тиң ташла кылычыңны. сеңелкәй. Тагын үбешәләр. Сез, сеньорлар, сабыр итегез. Фелисардо минем киявем. Мин кәләше аның һәм уйлыйм раслар дип моны. Раслыйм. Ах, Дон Хуан, ялгыш мин сезгә сүз биргәнмен. Гафу үтенәм. О, тәмам каушап калдым, ирексездән ачуым басыла. Әнкәй белән Белиса алдандылар, әмма Элиса чын кавалер булса әгәр дә өйләнер дип уйлыйм сеңлемә. Әйе. Әфәнделәр, сезгә хәзер үк хәбәр итәргә мин тиешле. Навар рыцары терелде. Килештерик әйдә үзләрен зурга җибәрмик без бу эшне. Сез Тиберио. Әйе. Безнең туйга аны кияү җегете итеп дәшегез. Яхшы. Килешербез шунда. Әлбәттә, ул киләчәк, әйтте диярсез. Үзем барып хәзер чакырам. Әле менә Алла боерса, Флора белән Корнилиога да туй атасы булам дип торам. Хөрмәтле сеньорлар, киң күңелле булып бүген сез кисезлегем өчен бер юлга. Зинһар, мине гафу итегез. Ай, дуслар! Мәхәббәт, син залим! Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының испан драматургы Лопе де Вега әсәре буенча куелган Мәхәббәт маҗаралары дигән спектакльне тыңладыгыз. Спектакльне сәхнәгә куючы режиссер Фәрит Бикчәнтәй. Рольләрне башкардылар: Сеньора Лисардо, йорт хуҗасы, Наилә Гәрәй, Тиверио, Лисардоның агасы, Илдус Әхмәтҗан, Белесо, Лисардоның кызы, Илсөяр Фазылҗан, Дон Хуан, Лисардоның улы, Мансур Ибраһим, Элесо, Нариман Гарифуллин. Фелисардо Николай Юкачев. Селия Венера Шакир. Пруденсо шәһәр башлыгы Дүсил Касыйм. Флора Белессоның хезмәтче кызы Аграфина Васильева. Карелио Дон Хуанның хезмәтчесе Рәшит Шамкай. Фабио Элессоның хезмәтчесе Әсгать Хисмәт. Альгуасил полиция офицеры Фәрит Мәмәш. 1987 елны магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакльне радио өчен режиссер Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Сәкинә Гарипова, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.